Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Музыкаль алифба циклының икенче дәресен башлыйбыз. Беренче дәрестә без музыкаль авазларның исемнәрен өйрәндек. Аларның югары, урта һәм түбән яңгырашта булуын белдек. Җырны өйрәнгәндә игътибар иткәнсездер, авазларның яңгырашы гына түгел, озынлыклары да төрле булганына. Төрле озынлыктагы авазларның чиратлашуы ритм дип атала. Музыкаль авазлар нота билгеләре белән языла. Иң озын аваз бөтен нота дип атала. Ул 1, 2, 3, 4 дип 4кә хәтле санаганчы дәвам иткән авазны аңлата. Без бу түгәрәкне урталай бүлсәк, 2 яртылы нота килеп чыга. Аларны 1, 2 дип 2гә хәтле саныйбыз. Һәр яртылы нотаны шулай ук урталай бүлә алабыз. Ул чагында 4 чирекле ноталар килеп чыга. Чирек ноталарында урталай бүләргә мөмкин. Бүлүдән килеп чыккан ноталар сигезле ноталар дип атала. Сигезле нотаны бүлсәк, 16лы нота килеп чыга. Кабатлыйбыз. Бөтен нота, яртылы нота, чирекле нота, сигезле нота, 16лы нота. Бүген без сезнең белән «Нигә яна йөрәгем» дигән җырны өйрәнәбез. Өйрәнү алдыннан аны Рина Сәгыйтова башкаруында тыңлап алыйк. Сандугачлары әләшкән суй эчәргә миләштә, ачуларым бетер иде сине күреп сөйләшсәм. Их, тала, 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 ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Җыр Р клавишасыннан башлана. Ноталарны әйтеп, җырны уйныйбыз. Р, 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 ля, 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 до, ля, ля, ля. Ми, соль, соль, ре, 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 ре. Ми, соль, соль, ре, ре, ре. Ре, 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 ля, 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 ля. Ля, ля, до, ля, ля, ля. Ми, соль, соль, ре, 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 ре. Ми, соль, соль, ре, ре, ре. Җырны кечкенә кисәкләргә бүләбез. Беренче кисәк Р нотасыннан башлана, беренче бармак белән. Бөтен ноталар бу кисәктә сигезле, соңгысы чирекле. Уйныйбыз. Ре, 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 ре. Ля, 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 ля. Ля, ля, до, ля, ля, ля. Кабатлыйбыз. Ре, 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 ре. Ля, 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 ля. Ля, ля, до, ля, ля, ля. Икенче кисәк шундый ук ритмдан тора. Ми нотасыннан икенче бармак белән башлана. Ми, соль, соль, ре, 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 ре. Ми, соль, соль, ре, ре, ре. Кабатлыйбыз. Ми, соль, соль, ре, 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 ре. Ми, соль, соль, ре, ре, ре. Өченче кисәккә күчәбез. Бу кисәктә беренче нота һәм соңгы нота чирекле, калганнары сигезле. Башлыйбыз беренче бармак белән Р нотасыннан. Ре, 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 ля, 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 ля. Ля, ля, до, ля, ля, ля. Кабатлыйбыз. Ре, ре, ля, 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 ля. Ля, ля,
до, ля. Дүртенче кисәк. Дүртенче кисәк икенче кисәкне кабатлый. Икенче бармак белән ми нотасыннан башлана. Ми, соль, ре. Ми, соль, ре. Бу җырны удар, уен кораллары ритмы белән башкарып карыйк. Моның өчен синтезатор стильләреннән яраклы стильне сайлыйбыз. Әйтик, заманча бию стильләре төркеменнән. Хәзер ритм белән һәм сүзләр белән җырлыйбыз. Сандугачлар ияләшкән, су эчәргә миләште, борчуларым бетәр иде, сине күреп сөйләшсәм. Их, тала, Чудия җырын өйрәнгән кебек, нигә яна йөрәгем җырында өлешләп, аннары тулысынча беренче тапкыр уйнагач, тизрәк темпта уйнап карыйк. Бүгенге дәресне тәмамлыйм, киләсе очрашуларга